Эх, хәзер авылга кайтып кит идең, әни кайтмаска ди. Обедтан соң кайтам да китәм. Авыл урамнарында кар эс калып бара икән инде. Ниһаять кайттым. Сез дә мондамыни? Әйдәгез, минем белән кунакка. Иң беренче эш итеп, чишмәгә төшәрбез. Бездә алар йөзәү. Күз алдына китерәсезме? Һәр кешенең яраткан чишмәсе була. Сулары аерыла чөнки. Бүген мин сезне бездән ерак булмаган чишмәгә алып төшәм. Аның суы шундый йомшак, шундый тәмле. Край чишмәсе дип атала ул. Артыгын сөйләп тормыйм, килгәч үзегез күрерсез. Так, су алдык. Тауларга карап сукландык. Авылның табигатен дә күрдек. Инде кайтып шушы су белән чәй эчсәк тә була. Кичке ашка ипи кирәк булып чыкты. Кибеткә дә үзем белән алам әле сезне. Авыл урамнарын, кешеләребезне күрсәтермен. Кич җиткәч, авылыбызның яше дә, карты да мәдәният йортына җыелыша. Менә бит, чишмәләр ансамбленең репетициясын күрергә насыйп булды. Тагын кайдадыр баралар ахры. Коты әзерләнәләр. Монысы минем укытучым. Фарил Рауил улы Дөлмиев. Аның янына районның әллә кайсы почмакларыннан киләләр. Нинди музыка уен коралы бар, барысында да уйнарга өйрәтә ул. Китәр вакыт та җитте. Әни пешергән ризыкларны менә шулай итеп тутырабыз да юлга чыгабыз хәзер. Бер көнгә булса да кайтып килгәч, рәхәт булып китә шул. Авылыбыз язын да, җәен дә, көзен дә һәм кышын да матур. Шуңа да кайтасы килә анда. Сез дә кунакка кайтыгыз. Безгә килеп күрер әйберләр күп әле ул.